Hayırlı gün, hürmetli cemaat. Esselamu aleyküm. Bizden kadirli Türk kardeşlerimiz. Min şu videonu uyladım. Bizden Kazak, hürmetli Kazak halkımızga, tuğandaş halkımızga, yollarga, tuğandaş bizden kadirli Özbek kardeşlerimizge yollarga. Çünkü min bir neçe gün, 2-3 günlük internette qarаған едім, анда бірсі шулай өзі кадрда yüzü yok. Әмма мені кебек енді. Әмма мен кадрда болмасам да мені тілеген кіші таба енді анда. Барыбір мен анда яшырып тұрмайым өзімні. Аның хақында айрым сөйлермін, сәбәплерін. Шул ашық меше орыс тілінде екі халықлар ойлап шығарған енді. Халықлар түгел. Проблемалар имеш. Шуларын уйлап шығарған, бармақтан суырған деп әйтелер бізде татарда. Шуны хақында сөйлей, мәселен, міне Қазақстан һәм Өзбекстан арасында шундай міне нендейдер шул бір жер, орысша территория, проблема имеш, шулай деп анда тыңлап біраз тұрдым да, мені енді қая мен сөндірейм да дейм. Başka qaramайым десем, шунасын комментарийларын қарайым дегенім, бик шатландым. Дистелер комментарий, хаммасы бәлі, һәр қайсы аны танқитләп, сөйләп, язып яталар хаммасы. Мен енді ышанмасагыз, сезгә күрсәтә алам. Үземнән қолымнан язган булдым, менә стенография, беләсезме стенография? Мы лучше без границ жили, дигән мәсәлән. Мы должны объединить менә шантаран бер границы дигән. Менә ашыгыч рәвештә яздым. Аны бу теманы дәвам итәргә була инде. Мен шуны әйтәс килгән. Мин ашыгыч рәвештә язсам да, кайсылар менә аңлама сеңеп калган. Анда берсе язган: это пахнет провокацией, дигән. Это же серьезно. Провокаторы всегда стравливали братские народы, дигән мәсәлән. Мен инде тәрҗемә итеп тормыйм, аларны урысча язгач алар. Миңа кайсылар әйтә, татарча сөйлә диләр. Үзләре карасам хатта бик күп белә икән. Мен инде сезнең теләчәгез буенча мин татарча сөйлим инде соңыдан. Нет. Нәрсә инде менә без бер халык дип әйткән инде, мәсәлән, тәрҗемә итеп торам алайса. Без бу менә автор дигән язучы түгел инде, әйтүчегә син безне дошман итеп капма каршы куеп сугыштырасың киләме дип хатта язган. Тагы бик шул менә мин укыдым, мин шатландым, чөнки алар язулары, шул фикерләре миңа күңелемә хуш килде. Күңелемә хуш килде. Тагы нәрсә? Җир өчен мин сугышмаячакмын дигән. Киләчәктә шикләрне юкка чыгарабыз дигән. Казак, үзбәк үзара сөйләшер әле, шул бер нәтиҗәгә килерләр әле, читтән теге котыртып тормагыз дип. Алар имеш, менә үзбәк, казак инде турдан-туры әйтсәң, бер дәүләт шулай дип фикерләрне белдерткәннәр. Мин аны инде кирәк булса яңадан сезгә тагы менә Казах, Үзбек, братья мусульмане дип, хатта шулай фикерләрен белдергәннәр. Ул шатландырды мине. Мин уйлап торган идем, элек әйтәм, безнең халыклар арасында бит бәрбер бар теге утка су сипкән булып, утны туктатам дип, утны сүндерәм дип, бензин нәрсә сипкәләгән булалар. Шуның кебек мен әйтәм, монда да хәзер халык фикерләр белән уртаклашып котыртып язырлар дисәм, юк. Җәмәгать, бу инде
халыкның неyin исәнлеген күрсәтә. Аңын ягыннан аң сознание ягъни исәнлек, здоровое сознание, акылын күрсәтә, разум. Менә чөнки урыста бер сүз бар, не повелся ди. Шулар ничек тә әйтмәсә дә бик ышанмыйчы, чөнки безнең ата-бабаларыбыз алар дөрес тә элек мин мусулман дип биргәннәр. Милләтне әйтмәгән. Безнең татар халкы ничә гасырлар буена аларны инде яулап алгач, хатта инде аларны атаганнар татар, тегеләй булай дип. Хатта әле мин шул бер видео ясаганда берсе нитеп ачуланып, үзе шатлана, үзе ачуланып, менә бит татар дип китапта имешти, үзләрен атаганнар, татар дип атаган бит. Китапта революция кадәр шул татарлар хакында язган бер журналист. Шулай дигән. Мин ага җавап бирдем, бу бит татар кешесе бит. Әйе, мин татар дип тормый, аны журналист дип атаган. Журналист татар дип атаган. Шул кебек күп нәрсә мәсәлән тормышта ул. Ул менә алыгыз чукче дип атыйлар бит, мәсәлән, чукче дип. Алар бит җәмәгать үзләрен чукче дип йөртмый бит, чукче. Нора Ветлан дигән алар үзен. Менә мәсәлән Рәсәй күләмендә бөтен дөньяда Нора Ветлан дип нигә әйтмиләр аларны? Ул чукче шуларның телләрендә нәрсә аңлата? Чын кеше дигән. Чөнки алар гасырлар дәврендә бирешмәгәннәр, көрәшкәннәр, ватанын сакларга эчмәгәннәр, арак эчеп бузылып нәрсә йөрмәгәннәр. Тәмәк хакында белмим инде, бәлки анда тәмәке дә тартмаганнар. Анда тик шаманнары теге инде шул эшен эшләргә алдыннан теге гүмбәләр, мухамор дип атыйлар, шундый исертә тергән гүмбәләр кулланып транска кирип шулай ничек эшен алып барганнар инде. Булай гади халык аракыга башын салмаган, инде соңыдан алар теге аракы килгәч брас инде йөрәнә башлаганнар. Аларның канында ди аракыга каршы элемент булмаган күрә, шуңа күрә алар бик тиз ди аракыга ияләшә ди, шулай дип. Менә җәмәгать тик әйтсәң, эшемлек бер турынан шул бер шиша килеп чыга. Әйе, шул сөйләп киттем бит. Халык мәсәлән үзен булай атый. Шул мәсәлән ниләр грузиннар, алар үзләрен грузин дип атамый бит хатта. Алар үзләрен Сквартвела ди. Сакартвела ди, гафуйтып, Сакартвела ди мәсәлән. Әйе, дөньяда Джорджи дип алар атыйлар мәсәлән. Бу Сакартвела ди, без грузин дибез. Шуңа күрә бер дә үзе әйтми бит, күкрәк сугып, мин грузин дип. Ник ул менә мәсәлән татарны шулай, сез менә сез электән татар дип. Хәзердә кемгәдер ошап җитми ул. Ошап җитми, әллә көннәшәләр. Инде ул зур гаиләдә кеше үсмәгән булса, ул инде аңлый алмый. Аңлый алмый, чөнки ул без менә 10 бала үстек, һәр кайсыбыз бер әйтшәдер икән, сугышадыр икән, бер туганнар булып каладыр икән. Шуңа күрә ул анда санда кемдер нитсә инде дөрес кыйшык-мыйшык фикер белән уртаклаша, ул инде аны инде ничек инде тулысынча шундый явыз кеше икән дип кабул итмәскә кирәк, бәлки акылдан бераз шашкандыр, акылы бу милли сөйләгән, язган чакта акылы ял иткәндер дип, шулай язса була инде. Һәр кемнән шундый була мизгелләре, ул ничектер кайдандыр кеше ничектер мие ял итә кайсы вакытта. Ул инде әллә нинди теге кемдер әйткән, халыкта әйтәләр, на старуха бывает проруха ди. Шуң кебек миндә дә мәсәлән, мин тырышамын шундый хата мизгелләр булмасын дип, кайсы вакытта ялгыш уйламыйча кемдер әйтеп саланы. Менә монда да халыкара мөнәсәбәтләр төзибез, анда бигрәк тә шул бер сүз кайсы вакытта мөнәсәбәтне боза ала. Менә мин шул теге
элек газетта эшләгәндә мин аптырап карап торадым, ник бездә шул халыкара мөнәсәбәтләрнең темасын кузгалтмыйлар дип, соңыннан аны аңладым. Ул теге, мәсәлән, докторлармы, хирурглар операция ясый, мәсәлән, анда бер шул скальпель белән нәрсәме бер хата тик хәрәкәт инде, движение, хәрәкәт ясый, шул ук ул теге ширле органга дигәнгә ахырында ялгыш тия исән органга, шулай исән органны ширле итеп куя, я кешене авыру итә шулай, әйе. Шуңа күрә бу миңа ничә тапкыр мин аны шул кызыксынганда миңа аңлаттырадылар иде. Халыкара мөнәсәбәтләр бик юка, бик нечкә, бик шундый назлы дисә дә була, шундый тема, анда бер кайчанда уйламыйчы, теге әти мәрхүм әйтәдер, уйнап әйтсәң дә татар халкының әйтеме бар, уйнап әйтсәң дә уйлап әйт ди. Була инде төрле, мәсәлән, кемдер шаяртырга тырыша, ул менә минемчә, әгәр дә кеше шаяртканга ачуы килмәсә, котырып китмәсә, ул инде акылын күрсәтә үзен. Бездә дә бар, мәсәлән, безгә кемгәдер ошамый теге нәрсә дип төрле әйтемнәр бар. Татар туганда яһуди елап җибәргән имеш, тагы татар нәрсә, әле татарны әйтеме бар. Чакырылмаган кунактан да яманрак, чакырылмаган, көтмәгәнме, чакырылмаган кунак татардан да яманрак дип төрле әйтемнәр бар. Әмма безнең халык инде шул кемдер ачуланса, мен әйтәм, нәрсә шуларга мазак. Менә безнең мәсәлән, ул кайдали Югославиямы, Болгариядә бар Габрово бер өлкә, шунда алар халкы саран бигрәк. Кунакчылык күрсәтмиләр. Мин аптырап торам, менә мәсәлән, Гагаус туган халкыбыз, төрки халкыбыз, ул шул Болгария ягыннан килгән, аны 1800 ничәнче шул 19 гасырның башында әле Александр I шул заманында күчкәннәр алар, шушы Молдова, Буҗак, Пишмак дип атыйлар аны. Анда елга белән һәм диңгез, шул якларда Пишмак кебек, шунда Буҗак дип атыйлар аны, төркчә Буҗак инде. Бер Пишмак шундый. Шунда алар бик кунакчыл халык. Болгариядән килгән Варна янынан, мәсәлән, мин алар ел сайын 10 ел дәверендә бардым, бер елны хатта 2 тапкыр бардым. Гел кунак итәләр, мин гомерем буе аларны теге сез кем тели яза ала, тәрҗемә итеп, урысча яза ала, мине фикерләрне, мин хәзер аны татарча әйтәм, бик кунакчыл халык. Динебез аерылып торса да, алар җаны белән түрк халкы, гагаузлар, алар бик кунакчыл халык. Менә хәтта шул үзбәк халкымы, казак халкымы, шундый кебек алар бик ачык халык. Кунакларны яраталар, сөяләр. Кунакка һәр чакта да яхшы сүз әйтәләр. Кунакка бер кайчан тырышалар рәнҗитмәскә. Шундый менә бик күңел ачып утырырга була алар белән. Алар шундый акыллы халык, бигрәк тә эшчән халык. Алар хатта шул Германияга, Алманияга барып, хатта кайда тагы илләргә барып, шунда эшләп, анда 3000-нән 5000 евро кадәр ай сайын хезмәт хакын алып кайтып, шунда эш юк дип ятмыйлар. Менә кайсы Рәсәйнең шәһәрләрендә, авылларында кемдер ята, эш юк дип зарланып эчеп ята. Мәсәлән, монда шәһәрдә, мәсәлән, кайдадыр кайсы кешеләр шабашка булмаса бер эшкә дә кермиләр. Алар Германия, Алманияга барып, хатта шунда эшләп кайталар, йортлар төзиләр. Мин аны хатта язып та чыгардым. Вечерняя Одесса газетте дә бар ул, мәсәлән, шуннан инде безнең туган як Оренбург өлкәсе Төстүбә, Соль-Илецк урысча шул район газетында да хатта язып чыгарган идем. Гагаус халкында нинди кунакчыл, нинди ачык йөзле, ничек алар кунакны яраталар, сөяләр. Кунакны да түзергә кирәк әле. Собачье сердце исемә төшә. Анда беләсезме, теге профессор өенә кайткан чакта аны Евстигнеев уйный. Шул теге эт булган, элек эт булган ана шул
кім артист, енді шул эт суны ағызып жібәрә ванныйда, шунда суны батыра, бүтін фатирны суға батыра. Менә шундай хәл мин күрдем, хатта безнең бәйрәм алдына без килгән идек, шул Гагаус мине йортына урнаштырдылар. Шунда карасам, ул бер кунак, әйтмим кайдан килгән, түрк кешесе инде суга батырып, һәммәсен шул ванныйны. Алар ничә ел дәврендә мин алардан бер шул вакыйга хакында бер яман сүз ишетмәдем. Менә фәлән килде, безнең ванныйны пешратты, суга батырды, нәрсә дип бер сүз әйтмәделәр. Шулай кунакны түзәләр. Мин мәсәлән әйтәсем килә, мин Одессага барам, туганнарыма, хәзер кызганычка каршы барып булмый инде. Беләсез инде сәбәпләрен. 10 ел дәврендә бара дидем мин анда, хатта анда да абыем мәрхүм инде, кызганычка каршы ул шундый нинди сабырлы, тыныч. Шунда да хатта менә шушында, менә душевой, менә шушылай, менә булай, менә монда шул коврик кичкенә келәм, менә монда нәрсә аяк астында, менә моны суны агызма, менә булай итмә дип итәләр, әмма алар да хатта соңыдан мин хата итеп китсәм, ул менә анда син душевойга идәнгә су агызып киткәнсең икән дип әйтәләр иде туганнарың. Булар туганнардан артык. Әле мин бер казак безнең күршедә тордылар, әле революция кадәр оешкан авылыбыз Оренбург өлкәсендә, шунда татар ягы, шунда казаклар да торды. Революциядан соң, чөнки революция кадәр аларны аннан күчерделәр инде, аңладыгыз инде. Шунда да чакырдылар мине ашка, садакага. Шунда мин әйтәм, туганнар янында кебек утырган тыела дигән идем. Бу мәрхүм инде, бик яхшы абыйбыз, Кынҗагали ага, рухшат булсын, әйтте миңа. Туганнарыңда түгел, туганнарыңнан да яхшырак ди. Хак сүзләре, чөнки алар туганнарын кайсы вакытта сиңа ничектер бер ямсызмы, яман сүз дә әйтә ала. Менә булай кунакка барасың, туганың булмаса, алар аны да түзәләр. Шуңа күрә бу Гагаус халкы бит кунакчыл, ачык йөзле. Шул мин шатланам, мин бер ягына үзем бәхетле дип саныйм, чөнки мин ничә ел дәврендә алар арасында кунак булдым. Шул нәрсә әйткәнем, сез теләсәгез комментарийда тәрҗемә итеп бирсәгез була, урыс телендә теләсәгез алар укырлар. Аларны мин мактаганны, чөнки казак халкы, үзбәк халкы кызганычка каршы белми. Мин дә мәсәлән перестройка, үзгәреш кору, чоры урысча период шуңа кадәр белмәгән идем. Аны да мин, чөнки аны мин тәнкыйтьледерим. Молдова фильмны гел менә мәсәлән мин әйтәм, татар Бөек Ватан сугышында 15 союздаш җөмһүриятләр арасында ничә 15 союздаш җөмһүрият. Аның арасында татарлар юк бит, автономия, шунда 4нче урында варис батырлар, варисмы нәрсә дип тагатылар инде. Шул герой Советский Союз дип 4нче урында татарлар. Аларның ни хәтле нефть тапты, әмма аларның ни хакы булмаган, минемчә, Мәскәү фикере буенча аларга хатта киностудияда булмаган. Мин карап тордым, яри анда мин әйтәм, Мәскәү киностудиясе, Ленинград киностудиясе, Свердловск хатта өлкә киностудиясе, Украинада инде Киев киностудиясынан башка Одесса киностудиясе, өлкә киностудиясе. Әмма шунда Молдовада кичкенә генә дәүләт, шунда киностудиялар бар хатта. Аны яманлап әйтмим инде, Молдова Татарстанның ярты җире, уйласаң, территория инде урысча. Халкы инде хәзер бездән дә азрак булды инде. Татарстанның ярты, менә 4 миллион, анда әллә 2 миллион халык калды, белмим, кызганычка каршы ни хәтле белмим. Шунда кино төшереп алар, мен аны Молдованы яманлыйсым килми. Алар бик ачык халык, җитәкчеләр дә миңа күңелемә хуш килә, якын килә, яхшы, әмма мин хәзерге җитәкчеләрне искә алмыйм. СССР чорындагы җитәкчеләрне искә аласым килә. Шунда алар бер кино төшермәгәннәр, шул ки төрки халык, Гагаус халкында бер кино күрсәтергә ярамаган. Анда бүтән Молдован халкыннан башка бит бүтән милләтләр булмаган.
Шунда да күрсәтергә буладыр бит, мәсәлән, шул. Мин белеп торыр идем, ичмасам шундый халык булды. СССР чорында алар хакында бер телевизордан күрмәдек, бер нәрсә мин нидән кинода күрмәдем, радиоларда ишетмәдем, газетләрдә укымадым. Бу халык хакында бер сүз дә юк. Әйтерсең, ул дөньяда юк дип. Мин бардым, Аллага шөкер, университетта укыган чакта, журналистика факультетында укыган чакта мин белсәм, анда хатта шул практика газетләренә барып, мин шул Камрат шәһәрендә бәлки эшләп тә кайтыр идем, бик күп мәгълүмат җыеп, аларның тормышын, тарихын бик киң күләмдә яктыртып бир идем. Җәмәгать шул әйтәсе килә, бик яхшы халык, күстимәсен ничә ел дәврендә бардым. Яман авыр сүз ишетмәдем алардан. Алар һәр кешене хөрмәт итә, бигрәк тә төрки халыкны хөрмәт итә. Безнең динебез аерылып торса да, аны карамастан алар без төрк, без кардәшләребез төркләр дип, шуңа безне якын күрәләр. Менә шуңа күрә әйтәсем килә, яхшыны яхшы дип әйтергә без сөйлим, әле балачактан ишетеп килгән идем. Күршедә Казак бабайы торды. Шуны әти мәрхүм сүзләрен кабатлап әйтәдер. Жақсыны жақсы дию кирәк, жаманны жаман дию кирәк дип. Шуның кебек яхшыны гел искә алып торырга кирәк. Алар уйламасын, менә бу татар мазаклап әйтә, үз хакындамы татар ашар да качар ди. Ашадым, кызганычка каршы качтым аннан, чөнки кунак килә дә китә инде. Менә хәзер барып булмый. Әмма мин аналарны яхшылыгын гел истә тотам, гел мактап торам. Әле мөмкинлек булса, хатта әйтәм, шулай бик сагынсам, хатта аларның президенты Майя Сандуга ачыктан ачык хат мөрәҗәгать итеп сорау бирим дигән буламы миңа мәсәлән. Менә мин хәзерге ушындагы дөньядагы без күзәтеп торган эшләргә кагылмыйм. Мин алар хакында бер нәрсә дә әйтмим. Мин тырышам читтә торырга. Миңа була микән, мәсәлән, кирәк чагында барып кайтырга аларның авыл бәйрәменә дип. Чөнки алар авылда кайталар, бер-берсен хөрмәт итәләр. Мин вакытында Одессага барганда, ул мине автобуслап баргандылар иде. Шунасын мин аларны теге инде акча бирдем аларга. Алар уңайсызлангандыр, шуңа күрә инде алар Хыны хатта кафеда бер мороженое нәрсә алдым инде, су нәрсә шундый нәрсә дип мороженое искә төшми әле, мин шул ук искә ни нәрсә дип әйтә мороженое яри. Менә монда языла әле бездә будкаларда. Шуны хатта сыйладым, кайткач алар мине бәйрәмдә борчылып утыра. Менә ди без өйдә ремонт ясабыз ди. Туңдырма мороженое, гафу итегез. Туңдырма белән сыйладым инде. Шунасын алар миңа менә ди бәйрәмдә чакыртып алды да ул ханым әйтә, менә ди борчылып утырабыз. Менә нигә? Син бит сине кунакка чакырырга тиешбез ди. Әмма ди өйдә ремонт алып барабыз, шуңа күрә ди уңайсызланабыз. Ичмасам менә аша шушыны ди. Мен әйтәм, бу нәрсә монда? Нәрсә ди шашлык ди. Мен әйтәм, нәрсә дуңгызмы? Алар әйтә, дуңгыз. Юк, мен әйтәм, ашамыйм, кирәкми, рәхмәт дип шулай. Тагы нәрсә булды, сыйлый торган шуларны ичмасам аша азрак берәсе сыйладылар авыз итеп, шуның кебек. Шуны менә халыклар белми кызганычка каршы. Әгәр дә шул Молдова фильм күрсәтсә, шул Гагаус халкы хакында кинода, анда чигәнне күрсәттеләр, сугышта катнашкан Михай волонтер имеш. Гафу итегез, ана күрсәттеләр, анда ул Молдова фильм булмагандыр бәлки. Булды, мәсәлән, кино анда нинди тагы шул кадр табыр уходит небо дигән. Горький буенча, аларның Горькийның әсәрләре буенча. Шунда тырыш шундый халыкны, Гагаус халкын күрсәтмәгәннәр. Менә безнең үзбәк кардәшләребез, казак кардәшләребез, һәммәсе татарлар, берсе дә белмәде шундый төрки халык бар икән дип. Мәгълүмат булмагач. Минемчә гаделлек булмады ул, бераз Советлар Союзында. Гаделлек булмады, күрсәтмәделәр төрки халыкларын тормышларын. Татарстанны тик менә нефть, петроль, нефть тик таба башлагач, бездә карамай дип әйтәләр. Шунда гына аны күрсәтә башладылар. Бераз теге Мәскәүдәге газет журналларын битләренә төшмидер. Татар телендә дә без КАМАЗ төзибез, нәрсә нефть табабыз, тегеләй булай дип хатта шуны күрсәткән булган иде. Әмма
Казан киностудияга рөхсәт булмаган. Урыс айтан рылым не вышли ди. Шун кебек рөхсәт бирмәгәннәр аларга кино төшерергә вакытта. Әйе. Менә шул башлап җибәргән идем. Халыклар күршедә яши, казак халкы бик зур халык, бик халык, үзбәк халкы бик халык, бик шундый итәгатьле, шундый талантлы, шундый уңган эшчән халыклар. Менә шул акыллары булганга күрә мин алар белән шатланам. Әйе, канәгатьләндерделәр мине алар, чөнки шул мин комментарийларны укып, кешеләр язган. Безгә арабызда ничек тә булса сөйләшербез, читтән тыгылмагыз. Без үз мөнәсәбәтләребезне шишеп, шунда аңлап, бер-беребезне аңларга тырышып шишербез. Авырлык шул проблем булса, читтән тыгылмагыз ди. Әйе, хак сүз менә. Ул дөрес әйтәләр. Чөнки безнең ата-бабаларыбыздан васиятләре элек Ленин васиятләре булган ие. Ильича дип. Хәзер менә безнең ата-бабаларыбыз васиятләре актуаль бигрәк. Алар тату кушканнар, тату яшәргә бүтән халыклар белән бигрәк тә кан кардәшләр белән аларны бигрәк тә якын инде күрергә кушкан. Алар ата-бабаларыбыз, алар белтердә сөйләшеп, шунда инде татар менә мәсәлән кеше халкында кемдер игътибар иткәндер, элек бигрәк тә бик күп фарси, гарәп, бигрәк тә фарси сүзләр күп анда. Чөнки аларыбыз ата-бабаларыбыз сәүдәгәрләр анда барып, бер кайчан теге кычкырмаганнар, минем телемдә сөйләшегез дип. Алар тырышканнар шул телне өйрәнергә. Әле менә монда да үзбәк түгел, таҗиклар базарда алар кызганычка каршы татар телен өйрәнәсе килми. Мин фарси телен өйрәнеп ятам, бераз шунда апамның малайы белән бардык анда. Мин аларга өндәшәм фарси телендә. Мәсәлән, берничә җөмләләрне беләм, шул өндәшәм аларга. Бу өйрәнәсе килә, әмма ничектер менә килми әле, аны килеп чыкмый анда. Алар юк. Кичә генә мин урамда сөйләгәнем, китап миңа таҗик, урыс сүзлеген миңа бүләк иттеләр дип. Башта мин аны сатып бир дигәнем бер малайга, сәүдәгәргә базарда. Ул аны кызганып миңа бирмәде, соңыннан аларны теге авторитет диләр бит, өлкән яшьтәге аксакалы биреп алгач, кушкан монарга зинһар бир бүләк итеп ди бу татарга ди. Шу карасам анда язганнар безнең татар кардәшебезгә, дусыбызга менә бүләк дип таҗиклар биргән ул китапны. Алар шуны игътибар иттем. Татар телен өйрәнәсе килми, урыс телендә сөйләшергә тырышалар. Безнең ата-бабаларыбыз алар җиренә барып, гел өйрәнгәннәр фарси сүзләр, шуннан бик күп дистәләр, сүзләр кирип калган безнең телгә. Менә мин аларга үзләренә дә әйтәсем килә, һәм Алла бирсә инде 3нче тапкыр Таҗикстанга барсам, хәтта мин анда бәлки аларга турдан-тур әйтермен. Ник сез менә безнең Татарстанда татар телен өйрәнмисез? Безгә бераз ярдәм булыр иде, я нәрсә? Мораль ярдәм булыр иде. Хуплаган булыр иде бит. Анага сорау бирәсем килә. Шуңа күрә алар инде бик ипле халык, алар бер кайчан конфликт дип кешене мөнәсәбәтләрен күпертмиләр, алар үзләрен итәгатьле, үзләрен тату, шул кешеләр белән тату мөнәсәбәттә торасы килә, яшисе килә. Хәзер киләм сөткә, Вот, менә бу сатучыга әйтәм әле, китеп калмасын сөтне белән. Шул әйтәсем килә, халкыбызлар безнең мәсәлән игътибар иткәндер, чөнки алар белеп тора, Таҗикстанга барам, Үзбекстанга барам, Казакъстангамы, безнең татар халкы бездә әйтем бик яхшы бар. Мин аны кайсы вакытта кулланадырым, хәзер дә кабатлап әйтә аласым. Мәсәлән, кунак булсаң, тыйнак бул. Тыйнак. Кем аңламый, если ты гость, веди себя смирно, мирно. Ничек инде килешми инде бәрбер. Шул әйтәс килә. Шуңа күрә ул кеше бара бер якка, ул тәртип сакларга тиеш, чөнки ул кеше үзе генә түгел, анарга карап бөтен милләте хакында уйлыйлар. Аның нәрсә дип әйтәләр, холыкмы, ничек үзен тотуын карап, бөтен халык аны уйлый, менә милләте шундый икән ди. Әйе. Мин бардым Таҗикстанга, хатта базардамы, кайдамы әле мин журналистлар белән сөйләшкәндә алар әйтәләр, татар кешесе монда бигрәк тә алар тырыш ди, шундый ди яхшы, алар хатыннары эшләп ди, яз көнне менә ди базарда ди иң беренче яшел теге
нәрсәләр, кыярмы, помидормы, хатта шул яшелчәләр иң беренче татар хатыннары шуны үстереп алып киләләр иде. Мин җәмәгать Сахалинга барганда шул сокландым, анда кореянка хатыннары базарга барып шул яшелчәләрне шул вакытта сатып торганнар. Алар инде күбесе чимча, инде диңгез кабестәсен һәммә төрле Корея халкының ризыклары белән анда сыйлый дип чак әйтмәдем мин. Сыйламыйлар инде, саталар шуны. Безнең татар халкы да артта калмаган икән, аларны мактап торгач, инде күңелле. Менә шул Сабантуй булды, шунда беренче мин анда хатта катнаштым, видеолар төшерделәр, кино төшерде, телевидение эшләп торды. Анда шул бер яңалык сюжетына чыгарылышында бер малай көрәшкәнме сарык өчен шунда әйткән иде. Мин яртылай татар ди. Ул Таҗикстанда торып гурурланып әйтә, минемчә ул татар анасы инде. Татар каныма миндә бар дип гурурланып әйтте. Ул ничектер аларны кимсеткән кебек, алар мәсәлән ялып әйткән булмады. Мин яртылаш татар, минем татар каны бар дип ул гурурланып әйтте. Чөнки җәмәгать безнең халкыбыз үзен шунда тота белә, тырышлык күрсәтә. Үзен хакында гел теге лайыклы, яхшы сүзләргә, яхшы нәрсә бәяләргә ул шуңа күрә тырышлыгын күрсәткәч, аракка башын салмагач, әле мин шуны мине татарлар каршы алдылар, шунасын аэропортта, шунасын мине апардылар бер татарга, анда хатта 25 гектар җире, гектар соты җире, шунда теге Африкада үскән агачлар, ул менә мин анда бару алдыннан 2 ел элек салкын булды, суык бәр салкын агачларны кырган инде. Шуларны күрсәтте инде ул. Бассейн төзгән, берсе кеше өчен, берсе балыклар өчен. Шундый бик тырыш татар адәме анда. Татарлар тырышып шунда эшлиләр, яшиләр, тату яшиләр, таҗик телен өйрәнәләр. Аракы ичеп, ялкауланып, аунап ятмыйлар, Аллага шөкер. Йөзебезгә кызыл китертмиләр. Барасың Татарстаннан шунда, ишетәсең татарлар бик тырыш халык, бик тату халык, бик итагатьле халык, бик шундый уңган халык дигәч, шатланып китәсең, әйтерсең, ул синең туганнары хакында сөйлиләр алар. Җәмәгать шуңа күрә менә бездә дә хәзер халыклар әйтәсем килә. Мен вакытында ишеткәнем, караган идем, 20 елларда чыккан бер журнал, Мозак журналы, анда шунда теге эшче белән авыл кешесе крестьян дип кочакланышып китеп баралар, нидән коймадан артыннан карап тора, усалланып бер кеше, анда әллә капиталист, әллә кем бу эшче әйтә, ул ди, менә без тату яшәгәнебезгә ди канагать түгел ди, ачулана ди. Шуң кебек шулай булмасын җәмәгать. Бүтән халыклар, без хәзер игълан иттек, төрки халыклар, мусулман халыклар, төрки халыклар бигрәк тату яшик, берләшеп яшик, бер-берсенә хөрмәт итеп яшик дип. Һәр кайсыгыз минемчә бурычыгыз бар. Бүтән милләттәшләрегезгә шундый мәгълүматны җиткерергә, шундый игълан итәргә. Түзергә кирәк. Хәзер шундый катлаулы вакыт, мәсәлән, килә ул шул мәркәз инде үзәк Асия дип әйтәләр, шуна киләләр кешеләр. Мәсәлән, тагы ни, алар бигрәк тә мәсәлән яшьләр килә, шул Татарстанга, хатта үз телендә сөйләшергә ояламы? Минемчә алар әгәр дә үзбәк малае, я тагы кем милләт баласы килеп үз телендә сөйләшсә, монда татар апалар бар, алар безнең тугандаш халык икән дип, минемчә анарга яхшы карый, ярдәм итә. Ул әгәр дә ул сөйләп йөри, ничәндер тел, ул аны ничек кабул итәләр? Менә мин килим дә, мәсәлән, татар буларак, килим дә шул Казакстанга, я Үзбекстанга урысча сөйләшеп йөрим анда. Мине һәммәсе йөзе бу урысныкы дип әйтәрләр. Бу бәлки урыс дип. Шуң кебек мен әле катта Казакстанда теге Тургай авылы бар анда, район өзеге, шунан Алибиджангилдин 100 еллыга багышланган бәйге булды. Шунда мин барган идем, шунда китеп барам, аны шундый бер
ике казак ир кешесе мине хакында сөйләп бара, мине урыс дип уйлар, менә шушы сары киемдә ди, мәсәлән, фәлән нәрсә дип сөйләп баралар. Алар аңламый, мине уйладылар урыс икән дип. Мин аларның һәммәсен сүзләрен аңлап тордым. Шуның кебек алар аңлап тора инде, әмма килгәч без тугандаш халкыбыз сезнең. Мин беләм татар халкының тарихын, мин ата-бабалары татарларның ата-бабалары безнең бабаларыбыз белән татулыкта яшәгән, элек борынгы заманнан бер-берсенә йөришкәннәр, сәяхәт кылганнар, сәүдә алып барганнар. Казакстанда мәсәлән, я Үзбәкстанда шул җирләрдә татар сәүдәгәрләре мәсәлән хакында шуны сөйлиләр дип әйтсә, шундый мәгълүмат та бирсә, бераз берәм дип, шунда минемчә хөрмәт артып китә ул кешегә. Берлекне күрсәтергә кирәк. Һәр чакта да шуның кадерен белеп яшәргә кирәк. Безнең дөньяда дистәләр төрки халыклар бар. Алар инде элек 350 миллион дип, минемчә ярты миллиардка килә. Чөнки менә үзбәк кардәшләребез алар инде ишеттем, укыдым, 40 миллионнан артык инде үзбәкләр. Төрк ниләре бар, Төркиядә бар мәсәлән, Госманлылар, тагы кайда Азербайҗаннар бик ничә миллион дистәләр. Бәлки бара-бара Алла бирсә, ярты миллион да булыр алар. Ярты миллион да булыр, чөнки төрки халыклар алар аракка бирешми, аракы бик исе китми, тырыш халык, аларның киләчәге ак. Шуңа күрә өмет тудыралар, бик яхшы аларның киләчәге. Җәмәгать менә миңа монда хәзер сүз алырга кирәк. Шуңа күрә мин туктатып торам, соңгыдан халык кызыксынса, бәлки дәвам иттербез. Гафу итегез, мин кызу сөйләдем, чөнки менә вакыт нәрсә кысып ята мине вакыт. Бәлки аңларсыз, чөнки мин аны бик шатландырды. Үзебезнең татар халкына караганда, хатта үзбәк кардәшләребез, казак кардәшләребез миңа бер җүмлә генә язса, төшендем дип, мин бик шатланам. Шуңа күрә аңласагыз ичмәсәм, язып куегыз, төшендем, аңладым дип, шунда безнең татар телендә төшендем дә бар, аңладым да бар, һәммәсе бар. Без кызганычка каршы тик ул сүзләрне, бик күп сүзләрне кулланмыйбыз. Берсе хатта язган, аны аңлатып миңа имеш сәбәбен. Мин аны белән ризалашасым килми. Безгә кирәк татар халкына бигрәк тә электә халык татар теле хакында сөйләгәннәр, татарга талмач кирәкми дип. Нигә дигәннәр? Чөнки безнең татар телендә 3, 4, 5, 6 сүз булган. Бер нәрсә хакында менә әйттем инде, бер күренеш, бер нәрсә өчен, бер ни ише хакында, әйбер хакында әллә ничә исемләре булган. Хәзер кызганычка каршы без үзебезнең телебезне хәерчегә әйләндереп, мискенгә әйләндереп, факирга әйләндереп, үзебез телебезне битереп ятабыз. Шуңа күрә катнашсак, сөйләшсәк, бер-беребезне менә хатта мин тәрҗемә итим дигәнем, ничек әйтәм, үзбәкчә була. Безгә кил монда дигән. Карасам, татар сүзләре яныма келең дигән. Менә бездә дә яныма кил әле дигән. Ул соңыдан гади халык аны әдәби телне бузып, кил монда дип тегеләй булай, урыста мазак та бар анды шундый, әллә нисе әшәке поезд турында, анда кеше турында. Без менә шул бер сүзләрне кулланабыз. Әмма сөйләшкәндә матур сүз, әдәби сүзләрне кулланырга тырышырга кирәк. Менә шул яныма келең дип, шулай дип мәсәлән. Җәмәгать игътибарыгыз өчен рәхмәт, бигрәк тә аерым рәхмәт безнең төрки милләтләргә, казак халкыбызга, хөрмәтле үзбәк халкыбызга һәм бүтән халыкларыбызга. Исән-сау торыгыз, рәхмәт сезгә.